Әнием, хәзер бүлмәбез җылынып китер. Улам, булай урындык өстәл ягып кына күпме яшәп була. Өйдә утырырга әйбер калмады бит. Булай да авырыйсың, әни. Өстәвенә салкында тидерсәң нишләрбез соң? Абыйдан үз хакыбызны алгач, яңаларын алырбыз, Аллаһ бирса. Син ул кешедән өметеңне үз Билалым. Хәтта әтиң барында да бер телем ипине дә бездән кызганды ул. Хәзер малыннан өлеш чыгарыр дисеңме? Аның гына малы түгел бит, әни. Безнең дә өлешебез бар ул кибеттә. Бүген барып тагын сөйләшәм мин. Улам. Син һәр кемне үзең шикелле чиста күңелле беләсең. Адәм баласыннан теләсә нәрсә көтәргә була, балам. Әнием, барыбыз да кешеләр. Аның күңелендә дә изгелек калгандыр әле. Хәле безне күрә бит. Аңлар дип ышанам. Ярар, балам, үзеңә кара. Аббам, безне рәхимсезләр кулына калдырма. Ялынып хәер сорашырга мәҗбүр итмә. Хәерле сатулар Кем булсын. шакырды сине, нигә килдең монда? Гафу ит, абый, мен Ни пычагыма йөрисең монда тагын? Нәрсә сорыйсың? Абый, бу көннәрдә хәлебез начарайып китте. Юнәлеш тә табып булмый. Беләсең, бу кибеттә безнең дә өлешебез бар. Ул элек иде. Хәзер бу җир минеке генә. Киресен расларга кулыңда документың бармы соң? Абый, тукта, гөнаһка керәсең. Ачуымны кабарта башладың син. Гөнаһ савапны синнән өйрәнергәме? Ләкин абый, Җитәр инде. Йылкырлык каз түгел мин сезгә. Сыптырып моннан күзем күрмәсен сине. абый, мине кызганмасаң, әниемне кызган. Бик авыр хәлдә ята ул. Ятса ятсын миңа ни. Абыемны суырганы җитмәгән, хәзер миңа чират җиттеме ни? Ул шәп сөйләш. Анама тел теш тидергә хакың юк синең. Аның беркем дә суырганы булмады. Беләсең пычагымны. Йыланның башы инде ул синең анаң. Ни әйткәнеңне колагың ишетәме синең? Юкса синең кирәгеңне бирер идем дә бит миңа килешмәс. Ул йыланның башын изәргә кирәк. Зәйнәп кызым, кабаланып кая барасың? Әти, Нәзир апалар иш тарта икән, шунда булышырга бара идем. Афәрин кызым. Иш истатырга шундый кием белән барасыңмы ни? Булар искерде инде, әти. Яңасын гына алып бир дисән, кызым туп-туры. Юк, әти, алай дип әйтергә теләмәдем мин. Зәйнәп кызым, тыңла. Кая барырга телисең шунда бар, ләкин сак йөр. Беләсең, сине сораучылар күбәйде. Бистәдә сүз чыкмасын, ярыймы? Әйдә, кызым, бар. Көчкә чыгып киттем өйдән. Әти сизеп алыр дип бик курыктым. Берәрсеннән колагына чалынса. Мантый башласам иде. Моңа кадәр гел үз өлешебезне алам дип тырышып йөрдем кибеттән. Ләкин булырда эшкә ошамаган. Берәр хәл булдымы әллә, Зәйнәп? Бу көннәрдә яучылар ишәя башлады, Билал. Берәр сылтау табып һәммәсен дә үткәрергә тырышам, ләкин без дә бу эшне тиздән рәсмиләштереп тыныч сулыш алсак. Син әтиеңнән сорау берни түгел, Зәйнәп. Дәвамы ничек булыр? Шул хакта уйлыйм мин. Эшсез сукбай бит мин. Эш табылыр, Билал. Каян беләсең, Зәйнәп? Бистәдә халык эшсезлектән кырыла бит. Берәр әмәлен табарбыз, Билал. Әйдә соңга калмыйча хәл итик бу эшне. Ярар, Зәйнәп. Әнием белән сөйләшим мин. Ул каршы төшмәс дип уйлыйм. Әтиең генә риза булсын.
Ишекне ачыгыз. Ачыгыз ишекне. Ачыгыз ишекне дим сезгә. Ишекне ачыгыз. Тыңла мине, хатын. Җилкәмнән төшеп китегез, аңладыңмы? Ул әдәм актыгы улыңны да миңа үстереп торма тагын. Ай Алла. Нинди начарлык эшләдең сиңа минем улым? Белмәмешкә салышып торма. Вакытында абыемны да котыртып бетергән идең. Хәзер чират улыңа җиттеме, ә? Нәрсә сөйлисең син, Марат? Минем нинди начарлыгым тиде сиңа? Эй, былай мырлап мине алдармын дип уйладыңмы? Нәрсә эшләдек без сиңа? Без хакыбыздан артыгын сорамыйбыз бит. Абыеңның улына карата да күңелең йомшармыймы синең? Үксез ятимнәрне туендырырга ашханам бармы әллә минем, ә? Тыңла мине, хатын. Тагын юлыма аркылы чыгып, байлыгыма күз кыздырасыз икән, валлаһи улыңны да, синең дә башың белән чыкмаячак. Белеп тор. Әйтмәде диме? Монда саубуллашыйк, Билал. Әти күрмәсен сине. Булай да соңга калдым. Тәрәзәдән карап тора торгандыр хәзер. Ярар, Зәйнәп, әйткәннәрне онытма. Ничек кенә булса да мин сине үземә хатынлык калам. Сау бул. Исән сау гына кайттыңмы, балам? Аллага шөкер, әнкәй. Нәрсә булды, улым? Абый янына кагылган идем бүген. Кәҗә кебек кирләнә. Эшәкелегеннән кире кайтмый. Ташла син аны, улым. Эшәкелек уттан күлмәк. Я җиңеннән, якасыннан кабыныр әле бер көн. Әни, ул көнне көтсәк безнең җаныбыз чыга бит. Берәр нәрсә булдымы, улым, әйт. Әй, әни, син әйтергә теләгән бер нәрсәм бар. Мин өйләнергә телим. Өйләнергә? Кемгә? Зәйнәпкә, Борхан абыйның кызына. Син рөхсәт бирсәң генә, әни. Йөрәгең кушкач, нинди рөхсәт турында сөйлисең син? Шулай да ныклап уйларга кирәк, улым. Әй, әни, инде озакка сузырга теләмим. Бәлки, иртәгә сорарбыз. Ярар, улым, син дигәнчә булсын. Барып сорарбыз. Ахырыңны хәерле кылсын Раббым. Рәхмәт яусын, әнием, рәхмәт. Әйдә, кызым, тиз бул. Уңганлыгыңны шулай итеп күрсәтәсеңме кунакларга? Ярар, әни, алып чыгам. Әйдә, тиз бул. Рәхим итегез. Рәхмәт, кызым. Тәмле булсын. Килү максатыбызга күчек, Борхан әфәнде. Ничәмә еллар инде бу бистәдә бер-беребезне танып беләбез. Зәйнәпне һәрвакыт шатып, үз кызым кебек күрдем. Ә хәзер киленем итеп күрәсе килә. Ягъни Аллаһның буйрыгы, пәйгамбәребезнең сөннәте буенча кызыгыз Зәйнәпне улам Билалга сырыйм. Siz de karşı düşməsiz bu iki yaş yürəknin xeyirli гаилә құруына сәбәпші болайық.
Кызыбызның хәерле гаилә кыруын без дә телибез анысы. Билал улым, белгәнемчә бер кайда да эшләмисең, әйеме? Әни, әлегә эше юк ешом. Тыңла, Билал. Кыз бала атасы булу җиңел түгел. Алла буйырса вакыты җиткәч, үзең дә аңларсың. Барлык әтиләр кызларын кияүгә биргәндә ким дигәндә үз яннарындагы шәрәхәттә булуларын тели. Син яхшы холыклы, итәгатьле, шибәр, шәп егетсең, беләм. Ләкин бер эшкә урнашмыйча Зәйнәпкә өйләнергә рөхсәт бирә алмыйм. Мин аңларга тырыш, зинһар. Бу ни бу? Бер кем дә хәле безгә кергә теләми. Ярсым авылым. Утыр әле, тынычлан. Ни ярдәм кулы сузыч, ни юл күрсәтүчебез юк безнең. Нишләп әтием үлгәч барысы да шәлпәрәмә килде. Мин өйләнергә телим. Нәрсәсе начар моның? Мин дә барлык кешеләр шикелле намусым белән гаилә корырга телим. Нәрсәсе дөрес түгел моның? Бар да дөрес улым. Ләкин йөрәгеңдәге мәхәббәткә сабырлыкны да кушарга кирәк. Сабырлык дисең дә бит аның белән бер кайда барып булмый. Хәзер барып абыйга кирәген биреп кайтасы иде. Алай деме улым. Авырлыкларга шыдап, мәшәкатьләргә сабыр итә алмыйбыз икән, димәк максатыбызга да ирешә алмаячакбыз. Шуңа күрә башкалардан ярдәм көтәбез дә. Ә иң зур ярдәм Аллаһтан килгән ярдәм улым. Ә бу ярдәмгә ирешүнең юлы аннан, ягъни Аллаһтан насрап, аннары сабырлык белән көтүдән тора. Әйдә, тынычлан хәзер. Иртәгә эш эзләп кайтырсың. Бәлкем, көтелмәгән җирдән өмет капкасы ачылыр. Бирешмә, ярыймы улым? Иншаллах, әни, иншаллах. Нәҗип, 16-лы ашкышны алып кил әле. Ярар, Рустам. Аллаһ куат бирсен. Тыңлыйм сезне. Хәерле көннәр. Мин Мәхмүт әфәнде белән күрешергә теләгән идем. Кайсы Мәхмүт белән? Мәхмүт Айтуган. Бу урынның хуҗасы иде. Әтиемнең элеккеге дусты була. Мәхмүт әфәнде дисеңме? Әйе. Мәрхүм булып киткәненә 1 елдан артык инде. Хәзер бу эш урыны миңа калды. Нигә эзләп йөридең аны? Мин һөнәр мәктәбен тәмамлаган кеше. Мотор төзәтә беләм. Урын булса эшкә урнашырга теләгән идем. Юк, шул юк. Шулай да ара-тирә күренгәләп йөр. Бәлким берәр нәрсә табылыр. Ярар, рәхмәт. Сиңа да рәхмәт. Менә бу җирен әйбәтләп кыз. Монда да менә. Әйдә, Нургали, күчерегез буларны эшкә. Күчер, әйдә. Тиз булыгыз инде, яңгыр төшә хәзер, тиз булыгыз. Аллаһ куат бирсен. Рәхмәт. Эш эзләп йөрүем иде. Эш эзлисең димәк. Әйе. Бигрәк иркә күренәсең, булдыра алырсыңмы соң? Мин һөнәр мәктәбен тәмамласам да, ком ташып эшләргә дә ризамын. Саташасың мәллә. Син шикелле салам сирактан инде еш чыксын. Бар, иңә кайт, эш фәлән юк монда. Тиз булыгыз инде, тиз. О, исәнме, Билал, хәлләрең ничек? Рәхмәт, Нурхат. Ничек булсын? Иртәдән бирле эш эзләп йөрим. Эш дисеңме? Кибетегез белән нәрсә булды? Ул хәзер безнеке түгел. Ярар, сөйләсәң озакка китәр, сөйләүнең мәгънәсе дә юк. Менә нәрсә? Юл идарәсе эшчеләр алырга имтихан ачкан икән. Мин дә мөрәҗәгать иттем. Шуннан кайтуым. Син дә барып кара теләсәң. Юллар идарәсе дисеңме? Рәхмәтләр яусын үзеңә. Ишетмәгән идем. Барам әлбәттә. Ярар, сау бул. Сау бул. Миңа да анкета бирмәссезме? Алыгыз, әлбәттә. Бу имтиханнар барысы да кият.
Анда кирүчеләр алдан ук билгеле инде. Дөрес әйтәсең, дустым. Таныш белеш булмаса беттең. Туган, синең танышларың бармысың? Юк. Алай сан ипшагыма тутырасың анкетаны. Бөтенесе билгеле дим сиңа. Минем абый эшне өстән хәл иткәнгә килдем мин. Ә син юкка йөрисең монда? Нәрсә? Таныш белешсез булмыймы? Эй, туганкай, таныш белешең юк икән, булатың юк икән. Ни кирисең алайса син? Шулай да биреп карыйм. Ташла үзеңне юкка алдап ирмә. Бу дөньяда арка терәгең булмаса, ялагайланып ирмәсәң, бер кая бара алмассың. Күпме тырышсаң да бушка. Синең ише кешеләр иясез, яклаучысыз мискин хәерчеләр. Эй, туганкай, таныш белешең юк, булатың юк. Ник яшисең алайса син? И Раббым, сабырлык бир. Ике ипи бирегез әле. Хәзер 1 минут. Хатыннарны үткәрим. Иртәгә Мәликә ханым да киләмесең? Юк инде, кая, аның эше башыннан ашкан. Кыз сырарга баралар бит. Шулаймы ни? Илшатка дисеңме? Кемне сырыйларсың? Бурханның кызы Зәйнәпне шатканнар икән. Зәйнәпкә бәхет елмайды дигән. Чиновник хатыны булырга да язган икән үзенә. Зәйнәп матур кыз бит. Ниндидер мискин хәерчегә бирмәсләр инде. Нәрсә сорамакчы идем. Синең ныгыт бер чагы ашың. Күзең суқырмы әллә? Ey Allah'ım, hayırı bilen bulsun. Tilekleri barıp çıkmasın Rabbim. Берәр эшкә урнашмыйча, Зәйнәпкә өйләнүеңә рөхсәт бирә алмыйм. Зәйнәп матур кыз бит. Ниндидер мискин хәерчегә бирмәсләр инде. Күпме тырышсаң да буш. Синең ише кешеләр иясез, яклаучысыз, мискин хәерчеләр алар. Yok, min yoklauşısız, iyesiz hayırşı түгелмен. Иң зур ярдәм Аллаһтан килгән ярдәм улам. Бу ярдәмгә ирешүнең юлы аннан, ягъни Аллаһтан гына сорап, аннары сабырлык белән көтүдән тора. Ey Rabbim, min bilem ki, senin güç kudretin бар нәрсәгә дә җитә. Мин исә гаҗиз, көчсез, сабырсыз бәндәңмен. Кимчелекләрем, гаип хаталарым бик хисап. Ләкин синең рәхмәт капканнан башка баш урыр урын юк. Ey Rabbim, зинһар өчен мине иясез, яклаучысыз калдырма. Рәхмәт капкаңны миңа да ач. Түбәнсетелүдән, җәберләнү һәм кыерсытылудан мине сакла. Ey Rabbim, миңа шәфкать мөгамәлә кыл. Күз яшьле анам хакына харам юлга басмавым өчен Раббым. Нәрсә булды, Әхмәт? Белмим. Карыйк әле. Astagfirullah. Төн ортасында нәрсә булды икән, ә? Мин бит башына төзәтүнең нәрсә икәнен дә белмим. Менә сиңа мә, тау ортасында торып калдык. Телефонда тутмый икән монда. Ни эшләрбез хәзер? Хәерле кичләр. Хәерле кишләр. Алла ярдәм бирсен. Рәхмәт. Менә машина ватылгач торып калдык монда. Бу тирәдә машина төзәтүче бармы икән? Теләсәгез мин карап карыйм. Кулыңнан килә торган эшме? Әйе, һөнәр мәктәбен тәмамлаган идем. Шөкер, әзме күпме булдырабыз? Бер дә булай соңарганы юк иде. Ey Аллам. Кайда булырга мөмкин икән бу вакытта? Моторны кабызып карагыз әле.
Рәхмәт, кулыңнан куанып яша. Булганынча. Алланың рәхмәте яусын. Син булмасаң, Алай димәгез инде. машина төзәтүдә эшлисеңме? Эшсезмен әлегә. Ләкин озакламый бер эшкә урнашам. Берничә көннән юллар идарәсенең кабул итү имтиханнар була. Насыйп булса, берәр эш табылыр. Бу вакытта эшкә урнашу бик авыр бит. Ә синең таныш белешең, рекомендация бирүшең бармы? Эшкә ничек урнашасың? Бүгеннән башлап рекомендация бирүчем, яклаучым да Аллаһ Тәгалә. Шуңа күрә эшкә урнашуыма һич шиксез ышанам мин. Шундый ышаныч белән әйтәсең, үскәнем. Без бит дөнья дигән җирдә яшибез. Барлык дуалар бу дөньяда кабул ителмәй, ә кайберләренә җавап теге дөньяда бирелә. Дөрес әйтәсез. Ләкин мин һәм карт әнием авырлыклар эчендә яшибез. Ялгыз, яклаучысыз, иясез калдык. Изге йөрәкле әнием миңа бер нәрсә өйрәтте. Нәрсә өйрәттең иң? Шын күңелдән ышанып кылган дуганы Аллаһ кабул итә. Мин Раббыма ышанам. Мин дуга кылдым һәм аның кабул буласын шын күңелдән сизәм. Ничек сиздең, үскәнем? Сөйгән кеше сөйгәненең капкасыннан буш кайтарылмый. Күңелемдә сөйгәнемне тойдым. Ул сөюдә кабул булганлыгын сизендем. Мин бу имтиханны уңышлы бирәм, Аллаһ бирсә. Аллаһ морадыңа ирештирсен сине. Амин, рәхмәт. Рөхсәт бирсәгез мин кайтыйм, әнием кайгырыр. Тукта, бистәгә кадәр алып кайтыйк. Юк, тегеннән кыска юл бар. Исән сау кайтыгыз. Сау бул. Яшь кенә егет булса да, нинди акыллы сүзләр әйтә, Юнус. Имтиханны тапшырып мурадына ирешсен иде дип әйтәсе килә. Ләкин йөзләгән кеше арасыннан бу бик тавыр. Кызганыш, Юнус. Мондый шәп егетләрнең әрәм булу китүләре бик кызганыш. Нинди әрәм булу дисең син? Әйткәннәрен ишетмәдеңме ни? Мондый самими ышаныч нәтиҗәсез калмас шәт. Аллаһ ярдәмчесе булсын. Allah'ım yardımcın bulsun Allah'ım. Günler boyu senin için dualar kılıp oturam. Yaş bir boşuna şul kadar gazaplar bilmezsin Rabbim. İnşallah әнием. Аллаһ барлык нәрсәнең дә хуҗасы. Ул бәндәләренә күтәрә алмаслык авырлыклары бирде дисеңме? Син дугаңнан гына калдырма. Ey bağırkayım. Allah zihnini artırsın. Tül aşkışlara bilsin. Şoklıklı haberler bilen kayıt. İnşallah әнием, сау бул. Sağ ol oğlum. Бу имтихан гадел булсын дип, көне-төне тырыштык бит, Юнус. Ә хәзер ничек инде бу фәләннең инесе, тегесенең блаты бар дип аларны ничек эшкә алмак кирәк? Өстән басым бик көчле, Әхмәт. Хәтта берсе министрлыктан. Ә менә бусын нишләтәбез, Юнус? Имтихан нәтиҗәсе тиешле сыйфатлары да тегесеннән күпкә өстенрәк. Монда 400 кешедән артык кеше имтихан тапшыра. Ягъни 400 өмет. Буларның 9-ы гына эшкә кабул ителәчәк. Юк, нахак нәтиҗә ясау килешми безгә. Һәм ахирәттә хисабын бирә алмабыз. Дөрес әйтәсең. Моны эшкә алмасак, безгә эләгәчәк билгеле. Ә бит хаклы булган кешенең хакын бирмәсәк, теге дөньяда эләгәчәк, Юнус.
Синең вижданың кайсын куша, Юнус? Теге кешедән безгә эләгәчәк. Ләкин Булсын, дустым, булсын. Без тугрылыктан тайпылмыйк, Юнус. Нахакка берәүне дә якламыйча гадел эш итсәк, шул җиткән. Бераз кыю булырга кирәк. Яхшы кешеләрдән начар кешеләр кадәр кыю булсалар, бу дөньяда моның хәтле җафа чигүчләр булыр идеме соң? гафу итегез, имтихан нәтиҗәләре кайда алынган икән? Коридорның азагында, уң як бүлмәдә. Бу яктанмы? Рәхмәт. Шундый гадел сайлаулар үткәргәнегез өчен учреждениебез исеменнән рәхмәтләремне белдерәм сезгә. Безнең вазифабыз шул, мөдир әфәнде. Бистә безгә тагын килегез. Хәерле юллар. Сау булыгыз, мөдир әфәнде. Сау булыгыз, сау бул. Сау булыгыз, мөдир әфәнде. Исәнмесез? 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 Сезне монда күргәч аптырап киттем. Мөдирлектә эшлисезме? Юк. Безне юллар идарәсе хакимиятеннән билгеләделәр. Менә син тапшырган имтихан өчен. Шулаймыни? Ә син имтиханны ничек яздың соң? Әйбәт, Алла бирсә, мин дә нәтиҗәне белергә дип килдем. Өметләнәсеңме? Йөзләрчә кеше арасыннан бик читенәнсе. Әйе, өметләнәм. Үскәнем, имтиханны уңышлы биргән булмасаң да, тугрылыктан йөз чиермә. Менә иң мөһиме шул. Карал, Үскәнем, сиңа гел Үскәнем дип дәшәм, исемең ничек соң? Билал. Тыңла, Билал. Тукта. Билал дисеңме? Әйе. Фамилияң ничек? Әхмәдҗан. Билал Әхмәдҗанмыни? Әйе, нәрсә булды? Син имтиханны уңышлы бирдең, Билал. Уңышлы дисезме? Әйе, Билал. Үз тырышлыгың белән булдырдың. Теге кагазны, димәк, Билал өчен йоткан булганбыз, Әхмәт. Бик шанслы икенсене булды бу. Юк, бусы шанс түгел бит, Юнус. Ул булай буласын башыннан ук белә иде. Бу вакытта эшкә урнашу бик авыр бит. Ә синең таныш белешең, рекомендация бирүшең бармы? Эшкә ничек урнашасың? Бүгеннән башлап рекомендация бирүчем, яклаучым да Аллаһ Тәгалә. Шуңа күрә эшкә урнашуыма һич шиксез ышанам мин. Шундый ышаныч белән әйтәсең, Үскәнем. Без бит дөнья дигән җирдә яшибез. Барлык дуалар бу дөньяда кабул ителмәй. Ә кайберләренә җавап теге дөньяда бирелә. Дөрес әйтәсез. Ләкин мин һәм карт әнием авырлыклар эчендә яшибез. Ялгыз, яклаучысыз, иясез калдык. Изге йөрәкле әнием миңа бер нәрсә өйрәтте. Нәрсә өйрәттең иң? Шын күңелдән шанып кылган дуганы Аллаһ кабул итә. Мин Раббыма шанам. Мин дуга кылдым һәм аның кабул буласын шын күңелдән сизәм. Ничек сиздең, Үскәнем? Сөйгән кеше сөйгәненең капкасыннан буш кайтарылмый. Күңелемдә сөйгәнемне тойдым. Ул сөюдә кабул булганлыгын сизендем. Мин бу имтиханны уңышлы бирәм, Аллаһ бирсә. Аңа сыенып та үкенгән кеше бармы соң бу дөньяда? Һәм бөтенесен тиешенчә җиренә җиткереп эшләп тә өметләр сүнә барган очракта Аллаһның ярдәме аңа ирешми калсын. Мин Раббымны бик якын күрәм. Һәм ышанам, ул да мине якын күрә. Кеше якынына булышмый калырмы соң? Билал, син Аллаһның яраткан бәндәсе булгансың. Безне әллә кайлардан яныңа китертеп, синең хезмәтчең кылды. Аллаһ сине һәм синдәй Билалларны ярдәменнән ташламасын иде.